Ғаламларны юқтан бар қылып, бізлеріне қалық еткен, тәрбиелеген Аллах Раббыбызға барша мақтауларыбыз, хәмітләрібіз, хәм сәнәләрібіз болсайды. Шәһадәт китерәмен, Аллахтан башқа ғибәдәт қылырға лайықлы зат юқтыр. Аллах бар, Аллах бір, хәм шәһадәт китерәмен, Мұхаммәд ибн Ғабдуллах, Аллахның хақ илшісі, туғыры пәйғамбәрі хәм шәриф болған құлыдыр. Аллах аңа, аның ғайләсенә, хәм аның сәхәбәләренә салават шәрифләре насип итсә иде. Әгәр Аллах Раббыбыз кімне дә булса, үзенең ғәделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән һидаяткә күндерә алмас. Әгәр дә Аллах Раббыбыз үзенең рәхмәте белән кімне дә булса туры юлга чыгарса, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллах Раббыбыз изге китабында әйтте: «И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез», диде. Икенче бер аятында әйтә: «И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер ирдән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки, бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганның җепләрен өзүдән куркыгыз, сакланыгыз. Дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр». Мөхтәрәм җәмәгать, ислам динебез камил булган дин һәм кешенең тормышына кирәкле булган бөтен хөкемнәрне дә үз эченә алган дин. Һәм ислам динендә бу дөньяда да һәм ахирәттә дә уңышка ирешү сәбәпләрен, бәхетле булу сәбәпләре һәммәсе дә аңлатылган, һәммәсе дә күрсәтелгән. Нинди генә яхшылык булмасын, нинди генә файда булмасын, аларның һәрберсе дә ислам динендә ачыкланган. Һәм нинди генә начарлык булмасын, нинди генә явызлык булмасын, ул эштән ислам дине безне кисәтә һәм сакланырга чакыра. Һәм яхшы сүзләр, сөенчеләр ислам динендә яхшы булып саналалар. Авыру кешегә дуа кылып, яхшы сөенечле сүзләр әйтү ул һәммәбез өчен дә күркәм гамәл булып санала. Чөнки бу башланган эшне эшләп бетерүгә ярдәм итеп, Аллаһтан шәфкатьлелек өмет итүне ныгыта, арттыра һәм Аллаһтан эшнең яхшы тәмамлануына өметне дә көчәйтә. Һәм төрле борчулардан, моң зарлардан кешене арындыра һәм кайгы хәсрәтләрне дә читкә этәрә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Раббыбызның сүзләрен китерә. Һәм Аллаһ әйтте: «Минем кулым минем турында ничек уйласа, мин шулай булырмын. Әгәр дә ул мине зикер итсә, искә төшерсә, мин аның белән бергә булырмын», дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Ягъни, әгәр дә син Аллаһ Тәгалә ярдәм итер, Аллаһ ярдәменнән ташламас дип өметләнсәң, Аллаһ Раббыбыз сине шыннан да ташламас. Аллаһ Раббыбыз сиңа ярдәмен насип итер, җиңеллеген бирер. Һәм инде Аллаһ Раббыбызны искә төшереп, зикер итеп торсак, ул вакытта Аллаһ Раббыбыз ярдәме белән һәм киң ризыгы белән безгә һәр вакыт ярдәм итер. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз хакында бузык уйлардан, өметсезлектән сакланырга тиешбез. Чөнки әгәр дә кеше Аллаһ турында ул мине ташлады, ул миңа ярдәм итми дип өметсезләнеп, күңелсезләнеп утырса, Аллаһ аны шыннан да калдырыр, Аллаһ сакласын. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бөтен кешегә хаклык белән килде. Һәм һәммә безне дә кире Аллаһ Тәгаләгә кайтырга чакырды. Һәммә безне дә Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга чакырды. Һәм гыйбадәтне дә бары тик Аллаһка гына багышлагыз дип әйтте. Һәм тормышыгызның нинди генә вакыты булмасын, авырлыклар вакытымы, җиңеллекләр вакытымы, байлык, муллык вакытымы, ярлылык, авырлыклар вакытымы, һәр вакытта Аллаһка гына кайтыгыз, Аллаһтан гына ярдәм сорагыз дип әйтте һәм Аллаһка гына яхшылык белән өметләнегез дип әйтте. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Аллаһ әйтә:
Әгәр минем кулларым минем турында сорасалар, дөреслектә мин аларга якын, аларның дуаларына, дуа кылуына җавап бирәм дип әйтте. Һәм шуңа күрә минем шакыруыма җавап бирсеннәр, һәм миңа иман китерсеннәр, бәлки шуннан соң алар туры юл белән барырлар ди. Ягъни Аллаһ әйтә, минем шакыруыма җавап бирсеннәр ди. Аллаһ безгә нәрсәгә шакыра? Дуа кылырга шакыра. Аңа өметләнергә шакыра. Аннан гына сорарга шакыра. Һәм шуңа күрә шакыруыма җавап бирсеннәр ди. Һәм миңа иман китерсеннәр. Миңа иманлы булсыннар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шул вакытта Аллаһ Раббыбыз үзенең ярдәме белән безнең дуаларыбызга якын булыр. Икенче бер аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әммәй юҗибул муттарра иза даа" ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون الله تعالى әйтә дуа кылган вакытта мохтаж кешегә кем генә соң җавап бирер Аллаһ Тәгаләдән башка кем генә соң аңаның дуасына җавап бирер аңа ярдәм итер һәм явызлыкны битерер һәм сезне җирдә варислар итеп калдырыр ди Аллаһтан башка илаһ бармы Ләкин сез бу хакта бик әз генә искә төшерәсез дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Әйе, мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә авырлык килмәсен, без нигәдер иң беренче иттереп туганнарыбызга мөрәҗәгать итәбез, дусларыбызга барабыз, фәлән-фәләновичка керәбез, варизалар язабыз. Ә бит безнең мөхтәрәм җәмәгать иң беренче бурычыбыз кулларны күтәреп, "Я Раббым, җиңеллегеңне бирсәң иде. Я Раббым, авырлыгыңны битерсәң иде. Я Раббым, бәрәкәтләреңне насип итсәң иде" дип иң беренче бурычыбыз шул булып тора. Чөнки кем генә булмасын, нинди генә бай булмасын, нинди генә көчле булмасын, Аллаһ Тәгалә белән бер тиң булмый бер кашында. Һәм Аллаһ Тәгалә белән бер кашында бер тигезләшмәс. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммә безнең дә кайгыларыбызны, авырлыкларыбызны битерә ала һәм бары тик аның гына кудрәте белән генә бу була ала. Шулай ук тагын бер аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә: وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَنْ تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّهِ الله تعالى әйтә, әгәр дә сезгә диңгездә булганда кайгы килсә, сез дуа кылып, ярдәм сорап ятканнар барысы да сезне ташлыйлар, калдыралар, бары тик Аллаһ кына сезне калдырмый, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә тирән авырлыклар булмасын, нинди генә зур бәхетсезлекләр булмасын, аларның һәммәсеннән дә чыгарырга бары тик Аллаһ Раббыбыз гына кудрәтле. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, кызганыч, ләкин кешенең табигаты шундый. Аңа әз генә яхшы булса, аның хәле әз генә яхшырса, ул Аллаһ Тәгалә турында оныта башлый. Ул Аллаһ Тәгаләдән борынын шиыра башлый һәм төрле ырым-шырымнардан яхшы хәбәрләр көтеп кала башлый. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, динебездә абашык итеп күрсәтелгән, абашык итеп әйтелгән, нинди генә халәттә булма, бәхетлектәме, шатлыктамы, кайгыдамы, хәсрәттәме, дуаларыңны, яхшылык өмет итүне бары тик Аллаһтан гына көт дип әйтелә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер кешеләр әгәр дә берәрсе аңа ярдәм итсә, ул саклый, нинди дә булса урын аңа файда бирә, нинди дә булса ырымнар, хурафатлар, суевериеларга ышана башлый мөхтәрәм җәмәгать, һәм уңышны яки уңышсызлыкны китерә дип уйлый мөхтәрәм җәмәгать, ниндидер әйберләр акчаны битерә, ниндидер әйберләр акчаны китерә дип төрле ырымнарга ышана башлый, һәм менә бу җәмәгать динебездә зур ялгышу булып тора. Әгәр дә ярдәмне, бәхет шатлыкны Аллаһтан башка икенче бер заттан көтеп калса, бу хәтта Аллаһның бердән бер Раббы, бердән бер ризыкландыручы, бердән бер саклаучы, бердән бер ярдәм итүче дигән иманга, ышанычка хыянат күрсәткән кебек була мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ сакласын, бу хәтта дөньяда да, ахирәттә дә бәхетсезләр рәтенә кертергә мөмкин, Аллаһ Раббыбыз сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ырымнар, төрле ярамаган эшкертүләр, динебездәге булмаган әфсен төфсеннәр, алар җәһилият күренешләре һәм җәһилият калдыклары. Һәм Муса пәйгамбәргә каршы көрәшкән фиргаун эшләре булып торалар. Аллаһ Тәгалә бу хакта Ә'раф сүрәсендә 131-нче аятта әйтте: "Фа иза джаатхумул хасанату калу лана хазихи
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. الله تعالى الغادي يعني فرعون جاء حمان قومنا يخشلك كلسا Олар әйтәләр иде, мұнысы біз болған үшін, мұна біз сәбәпілі. Это потому, что мы хорошие, деп әйтәләр иде, дейіп. Әмі ләкін оларға қойғы хәсірет келген болса, олар мұны Мусадан, хам Муса білен болған кішілерге сылтадылар, дейіп. Оларға бейләділер, дейіп. Хам дүрісілікті, оларының ұрымнары хәммәсі Аллахта, дейіп әйті Аллахта. Бұ ұрымнары хәммәсі Аллахта, яғни, олар Дүния тормышыбыздагы була торган барлык хәл әхваллар Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән киләләр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз Әраф сүрәсендә 131-нче аятта. Ә нәрсә соң ул ырымнар? Нәрсә соң ул хурафатлар? Нәрсә соң ул суеверия? Ул ишетелгән сүз, күренгән эш, кеше яки нинди дә булса вакыт, урын һәм башка әйберләр синең кайгы-хәсрәттә булуыңа Яки бәле китерүгә, яки тормышыңа тәсир итә дип ишану мөхтәрәм җәмәгат. Менә бу һәрбер әйберләр синең тормышыңа тәсир итә дип ишану. Пәйгамбәрбезгә кадәр җәһилият вакытында гарәпләрдә шундый бер ырымнар бар иде. Алар берәр сәфәргә чыгасы булсалар, кышларны очырттылар. Һәм кышларны очыртканда, әгәр дә кулларыннан очып киткән кышлары уң якка таба очып киткән булсалар, димәк сәфәр уңа Димәк, сәфәр бәрәкәтле була, сәфәр уңышлы була. Әгәр дә шул очырткан кышлары, әгәр дә сул якка очып киткән булсалар, димәк, сәфәр уңышсыз булачак, бәрәкәтсез булачак. Шыкмауң яхшырак дип, алар уйлыйлар иде. Ягъни, шушы кышлар, хайваннарның тавышларын ишетеп, алар моны киләчәккә бәйли иделәр. Киләчәккә бәйләп, юрый иделәр. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Безгә бу ырымнарны һәм шырымнарны битерергә тырышты һәм хаклыкны җиткерде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать андый ырымнар гарәпләрдә генә түгел, бездә, татарларда да бик күп. Кызгын тавышын ишетсәләр, янәсе мәйит кирә дип әйтәләр. Тупса аша исәнләшергә ярамый, акчаң булмый дип әйтәләр. Анда акча биргәндә дә, сатып алганда да кулыңа тоттырмый. Берәр машинама куямы, җиргәме куямы? Шулай эшли. Кайсы берләр мәсәлән Сызгырма, акчаң булмас фәлән түгән, һәм шуның ише мәсәлән, ырымнар җәмәгать алар тәэсир итә дип уйлыйлар. Алар тормышыбызны яхшырта дип уйлыйлар. Тормышыбызны нәрсәдәндер саклап кала дип уйлыйлар мөхтәрәм җәмәгать. Һәм хәтта кайсы берләре йортың бәхетле булуын теләсәң, йортның ишекнең коробкасына шуй кагып куйырга дип әйтәләр мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин болар һәммәсе дә Аллаһ Тәгалә каршында зур гынахлар булып санала. Чөнки бу әйберләр тәкъдиргә тәэсир итә дип ишану Аллаһ Тәгаләгә иманны какшата. Аллаһ Тәгаләгә ишануны кимитә. Чөнки кеше Аллаһтан көтмей башлый, Аллаһтан курыкмый башлый, ә ниндидер бер кара песидән курка башлый. Ниндидер бер кызгын тавышыннан курка башлый, ниндидер бер кышның очып китүеннән курка башлый. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бу инде Алла сакласын, зур гынахларга китерә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем ырымнар аркасында эшләгән, эшләргә теләгән эшеннән тыелып калса, ул Аллаһка тиңдәш китерде" ди. Кем дип әйтә? Эшләгән эшеннән туктап, шушы ырымнарга ышанып эшләмичә калса, ул инде Аллаһ Тәгаләгә ширек кылды дип әйтәләр. Дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенче бер хадисендә әйтә: "Ырымнарга ышанучы, күрәзәлек кылучы, яки шул күрәзәлекне кабул иткән кеше, сихрны ясаучы, яки сихрны ясарга сораган кеше бездән булмас" ди. Ягъни бездән мусульманнар фанынан булмас дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кисәтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ырымнардан курккан, эшләргән эшен туктаткан, кайгыдан сакландым дип уйлаган кеше чынлыкта үз башына зур бәләләр генә китерде, зур кайгылар гына китерде, һәм аның тынычлыгы гына югалыр. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ырымнарга бәйләнү ширек, һәм һәрберебез белән булырга мөмкин, ләкин Аллаһ ул уйларны Аллаһка тәвәккәл кылу белән юкка чыгара" дип әйтә. Чөнки без кешеләр, без зәгыйфләр,
Кайсы бер вакытта куркуу хисе барлыкка килергә мөмкин башыбызда. Үзеннән үзе, чөнки без бит инде әйткәнемчә, зәгыйфләр, иманыбыз да кайсы вакытта инде бер үк дәрәҗәдә тормый. Һәм шуңа күрә ниндидер әйберләрдән безгә шум керергә мөмкин. Ләкин шул шум белән ничек көрәшәбез? Шул ырымнар белән ничек көрәшәбез? Башыбыздагы шушы уйларны ничек битерәбез? Аллаһ Раббыма тәвәккәлләдем. Я Раббым, сиңа юлымны багышладым, сиңа тәвәккәлләдем. Эшемнең нәтиҗәсен синнән генә көтәм дип уйлау, мөхтәрәм җәмәгать, менә шул безне шушы афәттән коткарыр. Һәм инде әгәр дә кемне дә булса, мәсәлән, кара мәшине, кара песине күрсә, кызгын тавышын ишетсә, яки нидә булса башка ырымнарны күрсә, йөрәгең тыныч булсын. Аллаһка тапшырдык, тормышта бар нәрсә Аллаһ тәкъдире белән була дип әйтеп җәмәгать үз-үзебезне тынычландырырга тиешбез. Һәм әгәр дә кем элек бу эшләрне әйткән булса, бу эшләргә ышанган булса, ул инде мөхтәрәм җәмәгать тәүбә кылырга тиеш. Тәүбә кылырга ашыгырга тиеш һәм бу гынахтан чистарынырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммә безне дә ул гынахлардан, гомумән гынахлардан тәүбә итәргә, пакланырга чакыра. Һәм Аллаһ Раббыбыз Зумар сүрәсендә 53-нче аятендә әйтте: "Кул я ибадийәлләдина асрафу аля анфусихим, ла тақнату мин рахматиллах, инналлаһа йагъфиру дзунуба джамиъа" дип әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Гынах эшләп, үз-үзләренә зыян салган минем кулларыма әйт: Аллаһ рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез. Дөреслектә Аллаһ барлык гынахларны да гафу итә. Дөреслектә ул гафу итүче һәм мәрхәмәтледер" дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Шулай ук 2-нче аятында Аллаһ безне сөендерә һәм әйтә: "Васариу иля магъфиратин мин раббикум ва дженнатин ардуха ас-самавату вал-ард уиддат лил-муттақин". Раббыгызның гафу итүенә һәм күкләр белән җир арасындагы киңлеккә тигез булган киң җәннәткә ашыгыгыз ди. Җәннәт тәкъва булган бәндәләргә вәгъдә ителгәндер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм Аллаһ Раббыбыз кылган гынахларыбызны гафу кылса иде һәм изгелекләребезне эшләргә, хәерле гамәлләрне арттырырга һәммә безгә дә насыйп итсә иде һәм һәммә безне дә Фирдәүс җәннәтләрендә كررغا نصيب سيد آمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.